Ниндәй генә емеш еләк үҫмәй беҙҙең Урал буйында. Донъяның төрлө мейешенән килтерелгән емештәрҙе ауыҙ итәбеҙ ҙә үҙебеҙҙекен маҡтайбыҙ. Миәкә районы Елдәр ауылында йәшәгән һәүәҫкәр баҡсасы Рауил Лоҡман улы Варитов үҫтергән виноград та Башҡортостан ҡояшының тәмен һәм йәмен йыйған. Шул ҡаҙы үҫтергән әйберне мин нәрсәтәм? Мин магазинға шығарып сатмайым. Әйдәгеҙ инде, шығығыҙ ҡар. Жыйып алайыҡ булмаса виноградны. Әйдәгеҙ. Килен дә килгән. Бергәләп. Сәғым дигән, монда сезнең эш бар икән. Әйдә, эшләп алайыҡ әзерәк. Быйыл ни пешеп бөтмәгән виноград. Шулай булды шул. Августағы яңғырларның нәтижесі бұл. Яңғырлардан соң бик жылы көннәр булмады. Салқын булып торды генә. Ул аның әкренәйде пешү процессы. Вино ясап булмый инде. Бөтенләй өлгәшеп бетмәгән виноград белән вино ясап булмый. Шул сезгә калай инде. Ярабый. Без алай әнең компот ясарга ярата, син бит инде сок эшләп карарсың, эшләйсең бит инде. Яра, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Башлыйбыз я. Мына шулай дип исәбез. Матур утыралары жәл бит, буларны җыеп алырга. Жәл түгел. Җәмлегенә күгәе бик җәйдә үтәдер инде. Алар мына шулай дип 3-4 ай буена җәйдә үтәдер инде шундай. Безнең өчен үстеләр мына хәзер. Мына бөтен әйберендә шулай уңышын җыялар. Яңадан. Жәлләмәгез. Балаларга бик матур үскәннәр. Рауил Лоҡман улы йөҙөм үҫтереүҙең төп 3 серен асты. Беренсеһе виноградты ергә дөрөҫ ултыртыу. Көньяҡтан төньяҡҡа ҡарай теҙелеп, тап ҡояш төшкән ерҙе ярата ул. Иң беренче чиратта аның төп ние таләп ителә торган әйбере ҡояш. Ҡояшҡа ултыртылырға тейеш. Аны ултыртыу үзе бер сәнғәт. Лункаларны ничек ясарга мин аны сөйләп тормыйм. Ул яҡшы итеп сүрәтләнгән бөтөн ниләрдә, справочникларда да. Анда һич иренмичә мына шундай зур лункалар чыҡырга, тирәнгә слой гравий, песок, шунан дерновая земля, гумус салырга, вот лесной подстилка мына шундай шул туфракларны бергә бутап, черноземны бергә, ана шундай итеп эшләргә салырга кирәк. Виноград ҡояш нурын 2500 градуска хәтле йыйырга, кәмендә 100 көн ҡояш нурына туйырга, яҡтылык йоторга тейеш ди ул. Икенсе сер виноград олонон бейек үрләтмәү. Артык үгәй япраҡсаларҙы алыу, емеше тумалғас мыйыҡсаларҙы сүпләү һәм эре япраҡтарҙы һындырып, тәлгәштәргә ҡояш нурын асыу. Виноград андан соң яфраҡ чыгара башлай һәм яфраҡтан уже собаҡлар, отростоклар, үсентеләр чыга башлай. Вот. Ана шул моментта уже ул шәшкә дә ата башлай уже. Һәрбер мына буын мына шундай бер чыккан нидә 3 кист не була, шәшкә була. Минекеләр шулай була инде. 4 булганы бар. Олама йылларны 2дән артыгны чыгармый. Кышны начар чыкса, карап торам мына үсә тирәккә чыгара бара теге үсентеләрне яхшы итеп ишәрне сала башлады исә ул әйбәт. Яңадан мин аның артыгын тегеләй үскә үсәргә йөреп бирмим. Сразу шеметеп куям башын, и все, үстермим аны. Мына шушыларны калдырам. Аннан башлана мына шуннан мына бутак төбеннән әле монда бар ул андый нәрсәләр. Мына басынка чыгара. Мына шуларны алып торырга кирәк. Бу моңа китәсе энергия, моңа китәргә тиеш мына. Тәлгәшкә мына. Мына шуларны көндә бөтен эшен шул булырга тиеш. Мына шуларны алып торырга. Аларны үстер дисәң, виноград вак була һәм начар була урожай. Дөресен әйткәндә. Уңыш алама була. Монандай булып яшәреп үскәч уже, мына бу мыйыкчаларны үзәсең мына буларны. Булар тоже мына бу агач, мына бутак, үсенте, древесневый дип атала, агачка әйләнә, агачлана. Монандай төскә кереп, мына коричневый төскә кереп, анда яшел төсне югалта, бетерә. Монандай әйләнә. Мына бу уже агачланган, агачланып килә менә уже. Мына шундай булсын өчен гөл аның файдасын эшләргә кирәк. Яфракларны кәметергә кирәк мына. Вот. Монда очында берәү, монда берәү калса да була уже. Кояшка ачып кую мәсьәләсе шушында ук керә менә. Мына алдың мына уже кояшка ачыла. Вот так. Вот это. Мына монсын.
Мына бұл посылкаларын аламыз. Мына бұлар мешайтта құмаша олайым, мына бұларға жетішірге, виноградларға. Бұсы бұлды, мына оны өтеміз. Артық үстірге ярамай, пасынкаларға үсерге ерікберге ярамай. Не қадарына тіләсе де бұл, ұзын өтіп үсерге. Оның аңды есәбі нық зор. Үйіне бұлай ұрап, кері бұлай тава шығып, орай ала ол. Конёктан. Өченче мөһим шарт. Виноградты көздән йылы һәм ышаныслы ылык юрганга урап, бысқы вагы менән каплап, өстенә тәрән кар өйеп кышлату. Әмма иртә яздан ук асу, өши дип куркмаенса, кояшка каршы күтәреп бәйләү. Әлбиттә, кыраудан хаклау мотлак. Виноградның уңышын саклыйм дисәң, аны иртә күтәрергә кирәк. Иртә. Аны кыраудан сакларга башка ысуллар да бар бит. Вот. Иртә күтәрү нәрсәдән? Ул барыбер җирдә ятса да, һавада торса да, барыр бер үк вакытта бире чыгара. Монандай мотор бурчактан зуррак, шундый мотор бирләр, живой әйбер икән менә. Тире существо күк шундый жалко татарга менә шулай. Бөтен җиренә менә шулай, шушы үсәсе урыннарда менә весь тулы булайын бире. Шулар кыйлы бетә әгәр дә узак тоттыйсың. 3 көн лишний яткыз, алар уже ачыла и нежнейший әйбер. Әз генә кулың мына шулай тиеп калса да, мына әйт купты, мына кул тиеп калды, мына шулык отросток бу көзгә генә төлкә. Кубала төшә. Весь күп кыйлалар, күтәреп бәйләгәнчә аны әллә нәрсәләр кыйландырырга ишә. Күтәрергә кирәк, ул төшеп китә. Мына шунда петля ясыйм да, китереп куям да, теге петляны тыгызлыйм да куям, все, ул шунда ябышып кала. Ну, авырайганнан соң весь шуны буйлап мына шуып төшеп, сыдырылып төшеп, мына нинди хәлгә төшә менә. Күп урожай бул дисә. Балама урожай булса, әлбәттә торам. Кояш емеше йөзем айрыуса балаларга файдалы. Ул торганы менән дава, витамин. Балгырты сәскәнән бал йыйһа, виноград үзенең тирәһүдай затлы һутын кояштан һәм ердән ала. Балалар алар түземсезлек белән көтеп торалар виноградның пешкән. Bütün сөйләгәннәре виноград. Мына виноград уже тәлгәш булып күренә башлаганнан бирле. Монда аларга ана үзләренә бер айрым участок бердем ана, пожалуйста. Монда тагы бер төп менә бер Изабелла бар, ул да ана шу балаларның берилеп бетте. Башкасын бит алар башкасы бит аның вино ясый торган сортлар күбрәк. Согын чыгара торган ни. Ашый торган әйбәт шербәтләр ана алар ана. Менә шулай. Безнең бу виноградны фидан ярата инде ул. Ул компотын, ул согын, картинәгә барып сок ишеп киләм әле мен дип барып килә тиз генә. Үземә дә утырттым бит инде шул балалар яратканга күрә. Хәзер безнекеләр дә үсеп киләләр. Быел алдык мына җимешләрен. Авыз итеп карадык. Особенный баллы. Безнең ишек алды ачык бит. Кишмиш сортын утырткан идек. Шуннан теге мускат, розовый мускат. Әти былай әйбәт кенә оценивать итте безнең трудларны. Өметле диде. Иң беренче ул тәмләп карады. Аны чакырдык без. Evet, күңелле. Менә. Кар кырккандан күңеллеме, Маһир апа? Ой! 20-шәр сарык җен алалар инде бу кашылар белән. Алар хәзер куртайып калсалар да эшкә ярыйлар бит бу кашылар. Мәзрәл, әйбәт кенә икән. Бик матурлар. Елның-елында өмә инде безнең менә шу виноград ягында. Ята әдер тагылып бишеп йомшарамы? Юк, яткызырга ярамый аны. Мына мин компотлар, ниләр, соклар буенча белмим, но винога алып кергән киенә уже буларны биршергә дә и уже сытырга да. Винога. Икенче көнгә калырга ярамый. Компотны менә бүген үк почти ясарга кирәк инде уже. Компотны да шулайдыр дип уйлыйм инде. Сокларын да шулай. Зурая башлага хагыда фәлән килеп итәбез, алаймы? Быел сагыда ифрат күп зыян китерде. Сагыда. Аны тишәдер инде. Тишеп кенә калмый. Менә шу бер нине, бер тәлгәшне алар 1 сәгатьтә юк итәләр. Вот. Ише дә бетә, ише бетә дә теге менә әйтә сморчит итә дә кибә дә куя. Всё. Шундый алама булды быел, ай сагыда бөтен җир тулы. Уга нисек каршы тордыгы дип нисек? Каршы тордык, не? Менә әзрәк балга пирга саласың да кортларның нен пылса җыялар бит шул пирга була бит инде. И әзрәк кояшта тотсаң ул әши. Вот алар
ана шунда куябыз, мына шунда аска савытлар белән, киң генә савытлар, бидерә инде ул пластиковый бидрәләр. Шуңа тулалар. Йөдем үстерү күптәрҙе кызыктыра. Уның безнең яҡта гына үҫә торган сорттары бар. Уларҙы бөгөн питомникта, шәхси баҡсасыла, махсус магазиндарда табып була. Үҫенте табырға мөмкин, ә үҫтереүсене ай-һай. Менә Юрий генә чагыштырып карагыз әле. Тик кичә генә күстәнәч килгән иде бит. Ага. Менә Юрий чагыштырып карый үзебезнеке. Буны куйык әле менә, әле кискән именно. Әни, син кайсысыннарак яратасың? Ой, моны Изабелла сорты бик тәмле буладыр. Күстәнәч. Менә Тәмле күстәнәч. була. Каршы? Ничегрәк? Көньяклар гына ашасыннар аны менә бу бигрәк тәмле үзебездә үскән. Башкирияда үскән сортка җитәм менә инде. Ну, әти, сиңа инде рәхмәт менә шушындай җимешләрне ашатканга безгә, балаларга ашатканга. Сезнең ярдәмегез белән инде, сезнең ярдәмегез белән. Тагын батыр итеп үссен менә елның елында. Күңел үсеп эшләргә дә кирәк бит килен. Күңел ятмаса, күңел үсмәсә, мондай ниләрне эшләп булмый мондай. Ныҡышмалы һәм белемле баҡсасылар гына виноград емешен тәмләй. Рауил Лоҡман улы Вәлитовтың тормош ҡағиҙәһе яратып эшләгән эш ҡарышмай, шатлыҡҡа һәм уңышҡа әүерелә. Бу ишеп караса алып Бигрәк матурлыган тешләре. Шикәр салдым. Бер стаканнан күбрәк стерилизовать иткән банкаларга бит инде. Шуннан соң тутырып салган идем, менә бит әле әзгенә калган төсле булды. Яңадан зур кастрюльгә утыртып стерилизовать иттем. Әле ишеп карадыгызмы? 35-40 минут ишеп карадык әйди. Тәмле. Сез моны балалар белән ишеп карасыз менә. Ярар, Бик әйбәт була. 40-50 банка ясап куярмын инде шулар.